Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыруда телләр турында кызыклы фактларга тукталып үтәрбез. Телләрнең күплеге ягыннан Папуа Яңа Гвинея алдынгы урынны тота. Дөньядагы барлык телләрнең 10% чамасы, ягъни 500-гә якыны шунда тупланган. Шуңа күрә әлеге бәйсез дәүләткә бара калсагыз, үзегез белән берничә сүзлек алыгыз. Илнең һәр кешесен чын полиглот дип атарга мөмкин. Монда 5 һәм аннан күбрәк тел белү белән беркемне дә гаҗәпләндереп булмый. Дөрес, аралашу гадәттә гади көнкүреш темаларына бара. Исәптә бер кайчанда уннан артык саннар кулланылмый диярлек. Иң киң таралган тел Токписин. Ул моннан 150 ел элек барлыкка килгән һәм аның нигезе булып инглиз теле тора. Иң күп тел белүче дип 1914 елның 28 декабрендә Франциядә туган Джордж Шмидт санала. Ул 19 телне яхшы белгән һәм тагын 12 телдә аралаша алган. Ул хәтта Гиннесның рекордлар китабына да кертелгән. Иң кыска фамилия Кореяда таралган. Ул О хәрефеннән генә тора. Америка Кушма Штатларының телефон белешмәләрендә дә мондый фамилия 50-дән артык очрый. Азиядә иң киң таралган фамилия Чан. Бу фамилияны 100 миллионнан артык Кытай кешесе йөртә. Һәм әлеге мизгелдә барыгызның да күз алдына кино йолдызы Джеки Чан килеп баскандыр. Бөек Британияда иң күп таралган фамилия дип Смит фамилиясе санала. Бу фамилияны 650 мең кеше йөртә. Икътисадчы, философ, язучы Адам Смитның фамилиясе чыннан да күпләребезгә таныш. Аның цитаталарын социаль челтәрләрдә еш очратырга мөмкин. Хәзерге вакытта дөньяда 65 алфавит барлыгы билгеле. Алар арасында иң күп авазлысы Хмер теле алфавиты. Ул 72 аваздан тора. Иң кыска алфавит Тын океанда урнашкан Бугенвиль утравында яшәүче халыкларныкы. Анда нибары 12 генә хәреф бар. Тагын кайбер кызыклы фактларга тукталып үтик. Иң катлаулы тел Дагестандагы Табасаран теле. Анда килешләр саны гына да 48-гә җитә. Дөньяда иң сирәк аваз РЖ авазлары кушылмасыннан торган аваз. Ул чех телендә генә очрый. Дөньяда иң киң таралган аваз ул әлбәттә А авазы. Ул аваз булмаган телләр юк. Африкада яшәүче бушменнар телендә чиртү тавышына охшаш аваз бар. Иң күп тартык аваз Кавказдагы убык телендә 85 аваз. Вьетнамдагы Седан теле иң күп сузык авазлы тел дип санала. Бердә аларның саны 55-кә җитә. Әмма абхаз теле 2 сузыктан гына файдалана. Иң борынгы хәреф О хәрефе. 53 елдә инглиз теле дәүләт теле булып санала. Иң җиңел тел фин теле. Анда сүзләр ничек ишетелсә, шулай языла. Бүгенге көндә татар теле зур үсеш алган телләрнең берсе булып санала. Галимнәр әйтүенчә, татар телендә ярты миллионлап сүз бар. Телнең яңгыравык ахаңы ерак-еракларга сузылган, даны барлык илләргә дә таралган. Моңа ачык дәлил булып, татар теле турында берничә кызыклы факт тора. Япон телендә шундый әйтем бар. Татарча атлау яки татар адымы. Ул ниндидер бик мөһим эш яки тәвәккәллек турында сөйләгәндә кулланыла. 1927 елга кадәр татар язуы гарәп графикасына нигезләнә. 1927 елдан 1939 елга кадәр латин графикасы нигезендә үсә. 1939 елдан хәзергә кадәр кириллица графикасы кулланыла. 19 гасырга кадәр татар шагыйре Кылгалиның Кыйсай Йосыф поэмасы кул язма хәлендә генә яши, ләкин бу аңа киң таралырга һәм танылырга комачаулык итми. Әйтик, мәсәлән, озак еллар буена бу әсәр язылган китап кияүгә чыгучы татар кызларының күбесенең бирнәсендә була торган мәҗбүри әйбер булып саналган. 1612 елда Немеш шәһәре Лейпциг типографиясендә татар телендә беренче китап басылып чыга. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыруыбыз сезнең өчен кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сынгатуллина сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешергә язсын.